Исәмсез, хәерле көн, эфирда данлы майдан тапшыру. Бүген безнең тапшыруыбызның кунагы, кем дисез? Дөнья чемпионы Азат Нурмөхәммәтов. Алай гына да түгел, ул көрәш буенча спорт остасы, билбау көрәше буенча шулай ук спорт остасы, бик күп кенә Парижда узган сабан туйларының төп хөкемдары, Манзара премиясының төп хөкемдары. Азат, хәерле көн. Исәнмесез, хәерле көн Айдар. Иң беренче чиратта сине шушы зур җиңү белән тәбрик итәм. Беренчедән, дөнья чемпионы дигән исемне инде татар көрәшчеләре арасында, татар егетләре арасында йөртүчеләр күп түгел, Азат. Чын күңелдән синең өчен борчылып утырдык, бөтен командабыз көрәшчеләр, шулай ук журналистлар да. Шулай да син тиз арада көндәшеңне аргаңа салып чыга алдың. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Син бу көндәшеңә карата бик каты әзерләнгәнсең дип ишеттем. Узган ел ул мине генә тупикка куя язды. Чыккач ярышка без инде хәтерләсәгез генә яңгыр яуган узган елны. Мине 2 балга битурга әйләндереп салып куйды. Шуннан соң үземне җыеп көрәшеп чыгу узган елны бик авыр булды. Узган елгы бөтен видео язмалар бөтенесе бар иде. Без инде быел преднамеренно шушы көрәшкә әзерләндек, дөресен әйткәндә. Бүтән кешеләр мин белмидем, беләйдем шушы егетнең обязательно киләчәк икәнен. Һәм алданмаганмын, дөрес уйлаганбыз, видеоларны карап, тренерлар белән әзерләндек. Килүгә әйтәм, мин сиңа ди, дустым ди, премияларны әзерләп куйдым. Син әзерме ди, мин әйтәм. Әлбәттә әзер. То есть ул да әзерләнгән, ул да белеп килгән. Үзенә күренеп торды, ләкин бик үкендем ди ул сиңа оттырга, сине җиңәргә дип килгән булган инде. Ишәдәсең. Тәбрик итәбез, молодец. Ну, ул да бик молодец, ул бик көчле көрәшче. Мин аның алдагы көрәшләренә карап тордым. Инде мин аның Билбаудагы көрәшләрен эзләп таптым. Үзе килеп әйтерлек булгач, инде әзерләнгәндер дип уйлыйм. Әйтеп узарга кирәк, безнең бит инде егетләребез хәзер грек-рим көрәшеннән дә, самбодан да, казак көрәшеннән дә, нинди генә спорт төреннән генә кертсәң дә, сабан туйларында катнашалар. Менә төркемнәрдә дә күрәбез. Инде Сергей Павликның да аркасына сала башладылар. Шур дигән, шушы Виталий Шур дигән егет. Менә син әйтәле, менә хәзер бит инде тамашачылар арасында да сүз йөри, уйныйлар, сөйләшәләр дип. Менә бу очракта Павлик Виталий Шур белән сөйләшә алдым икән. Юк инде, мин уйламыйча сөйләшә алмагандыр дип уйлыйм. Ләкин бу менә бу Шур дигән егетнең Павликны отуы миңа калса безнең көрәштә әз генә яңа бүтән этап башлануының беренче кыңгыравыдыр дип уйлыйм. Чөнки күрәсез бит инде безнең чемпионат мирга да нинди егетләр, әзерлекле егетләр килгән иде. Безнең Егаян Егор җиңеп чыкты, ул чиста классик, ул ир егетләр арасында грек-рим көрәше буенча Россиядә 3нче урынны алган җегет. Бу бит инде бик зур дәрәҗә. Грек-рим көрәше, анда бик беләсез нинди көчле икәнен конкуренциянең. Безнең әле Шурдан каладаган, безнең Арда Туран дигән җегет, менә без ярышларга мин күп йөрим, Кемерово якларында бик көчле. Аларның көрә башлавы миңа калса инде безнең көрәштә яңа этап башланадыр. Әлбәттә, сөйләшеп көрәшүләр булырга тиеш түгел. Рашат, смотри! Опять накрылся! Красному баллу, Серёга! Красный выиграл! Синий падает, ты падаешь! Зеленый не борется! Время, 3 минуты борется! Время сколько? Уже 10 минут борется. Упади без времени, может, финал. За собой его, Виталий, за собой! Внимательнее! Еще, к себе! Смотри, аккуратней бросок, Виталий! Автомобиль в студию! Азат, без синең көрәштән торган бик күп кенә видео язмаларны карап чыктык, аларны әзерләдек. Тамашачыларга да Россия чемпионатларынан, башка спорт ярышларынан дигәндәй, һәм шул ук вакытта дөнья чемпионатыннан да материал карап алабыз. Аннан соң инде безнең чемпионыбыз белән әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Азат Нурмөхәммәтов, Россия. Please welcome the wrestlers for the final bout of 70-kilogram category. The wrestler with the red belt, Abvinson Ashurzoda, Tajikistan, and his opponent, Azat Nurmөхәммәтов, Russia. Abvinson Ashurzoda, Tajikistan'dan һәм Азат Нурмөхәммәтов. Азат Нурмөхәммәтов каян? Азат Нурмөхәммәтов Күрше Теләше районыннан Россиядән Әгәр Русар Теләше егетенә алкышлап матурдың көч биреп алайга үзенә! Көрәш
финалга бара җиткән безнең Азатыбыз. Инде хәзер карап торабыз, аңа көч бирәбез. Шулай итеп, көрәш башланып китте. Ике балл бирелде Азатка. 2 балла борцу с зеленым кушаком. 2 points go to the wrestler with the green belt. Азат үшін мәйдан кілем янында жанаты отыра. Россия жиынма командасының баш тренері, Татарстанның отказанған тренері Фарид Шейхутдинов. Айтыр 2 балл белән безнең Фарид Шейхутдинов является главным тренером сборной России. А пока идет борьба, другие борцы сломали реквизит. Белорусы сломали палку для разбива горшков. Кадерле достlar, күреп торасыз никадәр кайнар бара безнең Сабан туебызның көрәше. Тагын 2 балл алды Азат. Тагын 2 балл. Шулай итеп 4-ке 0 булырга тиеш. 2 балла борцу с зеленым кушаком, предупреждение. Борцу с красным кушаком. И в этой схватке побеждает и становится чемпионом мира Азат Нурмухаметов. Россия! Азат Нурмухаметов третий! Hörmətli tamaşaçılarımız, əngəmizin davam etəbiz. Azat Nurmухаметов, dünya çempionu sizin aldığınızda. Azat, senin bir tane tüp işin var. O tüp işin əlbəttə fizik tərbiyə, fizik kultura bilən beyli. Şuna görə kürəşlər arasında da Azat Nurmухаметов kürəşkə nişigrək yaxın kilə digəndə barısı da eytir. Yaşında batırında түгел, teoriya həm praktikanı birgə urub alıb baradı. Менә бүгенге көндә синең тüp işin, җитәкчелек эше дә ярышларга әзерләнергә камауша аламыймы? Яисә киресенчә ниндидер бер русча әйтеп әйткәндә уверенность, ниндидер өстенлек бирәме? Шул турыда сөйләп китәләр. Яхшы. Дөресен генә әйткәндә, кымаучы аламыймы дигәндә, эш инде ул эш, һәр вакытта шулай бит. Без инде көрәшкә көнгә мин 3 сәгать шөгыльләнсәм, эш буенча мин көнгә 8-9 сәгать эшлим. Тагын шул ук вакытны уйлап та чыга алам. Эшне бит инде планлаштырырга алып барырга кирәк. Үзегез беләсез, җитәкче эше. Шулай бит. Мин монда тагын бер әйберне әйтәсем килә. Минем инде сез бер алдан әйтеп киткән идек. Мин академияда менә аспирантураны бетереп тәмамлап ятам. Шуңа күрә үземнең эшемдәге диссертациямдагы көрәш темасына багышланган. Шулай ук без инде минем беренче белемемдәге, икенче белемемдәге спорт темасына якын физик культура һәм спортка бәйле. Шуңа күрә инде бик күп материал укырга туры килде көрәшчеләрне әзерләү буенча. Инде теория, техник әзерлек, физик әзерлек һәм бүтән як әзерлекләрне спорт мәктәбендә инде без гомумән шушы эшне алып барабыз. Тренерлар белән ничек балаларга нинди нагрузка бирергә, ничек оештырырга, нихәтле ярыш булырга тиеш, нинди ял кайчан булырга тиеш. Эшчәнлегем шушы әйбердән тора. Уку, шул укуны эштә куллану, шул укуны киләмдә куллану, практикада, әзерлектә куллану. Менә шул. Азат, менә мин синең иң беренче вакытта төпләп, ныклап танышкан вакытым әйме Буа районында син Татарстан яшьләрендә җиңү яулаган идең. Әлбәттә җиңүләр белән зур җиңүләр дә булгандыр инде, Азат. Менә иң үзәгеңә үтеп калганы кайсы булды? Бер кайчандагын теге җиңелдем әле дип, минем бер көннән дә артык уйлап йөргән юк, дөресен әйткәндә. Бәлки калгандыр 2015 елда безнең Казанда дөнья чемпионаты булды билбау көрәше буенча. Шунда без Фалахов Ислам белән Мамадышта булды прикидка дип әйтәләр инде. Шулай бердә мин җиңелдем 8-6 исәбе белән. Шул калгандыр инде. Мин әгәр дә җиңгән булсам, дөнья чемпионатында катнашырга. Ул вакытта Ислам мине дә җиңде, Муртазин да җиңде һәм дөнья чемпионы булып танылды. Булай көрәш дөньясына килсәк, минем бар иң истә калган иң тәмле җиңү. Давай. Мен шуны сөйләй алам. Бу булды Биектауда. Мин Билбау көрәшеннән спорт устасы исемен нормасын үтәгән вакытта без көрәшәбез. Түбән Камадан Арсланов дигән фамилияле Илнур дигән җегет белән. Ул инде 85 елга миннән зуррак.
Мин отып барам. Қалды 4 секунд. 4 секунд içinde Арсланов Илнур алым ясый. 2 балл. 6-ға 5-тен 7-ге 6 айланды. Қалды таблода 0-0-1 секунд. Бұл иреклі стилде аяқ шалып ярый. Ал біздің Арсланов Илнур неден келген е? Вольный стилден күрештен, чисто вольник. Енді аяқ шала, шылай бет, аңа яқынырақ. Меңа енді қиридан менің тренерларымда, Фарид Сугиневта, Нургалиев Раилер, Жирилер қиридан бүтін кіші біршіла. Шыл вақытта 0-0-1 секунд қалып, Сивистокқа Татаршаға шистаға солған едім. Бұл әйбір меңа көңілге шымға өтіп қалған, и мен анда спорт стасы есімін алдым, шушы күреш білен. Міне бұл қалған. Қалғанларын көп болғандар енді түрлі вақытлар. Азат мына біз күреш темасына сөйлешебез бит. Азат Нурмухамматовның да әле біз біліп бетермәгән көрәшчеләр білеп бетермәгән ниндидер серләре бардыр, хоббилары бардыр, Азат. Сөйләйді. Хоббиларым, серләрем көп әйбер инде дөресендә көрәшкә багышланган эшкә. Икенчесе ул минем гаиләм. Аллага шөкер. Хатыным Гөлнара, 2 улым, әти-әниләрем, туганнарым бик хөрмәт итәм, яратам. Алар миңа бик көч бирәләр, һәр вакытта да миңа һәр вакытта да ярдәм итеп булышып торалар. Аллага шөкер. Шулай китап укырга яратам, татар әдәбиятын бик хөрмәт итәм. Инде Мөхәммәд Мәгъдиев, Әмирхан Яники, Фатих Кәрим әсәрләре миңа калса тормышта опыт бирә. Бик озак вакыт алган булыр юк, без аны әгәр дә тормышта булса өйрәнгән булыр юк. Бында инде шушы әсәрләр аша мин үзем бик бәхетле кеше саныйм, шушындый әсәрләрне укый алуыма. Шулай ук татар дөньясын яратам, татар әдәбиятын, татар культурасын, театрларын яратам. Дусларым аша, дусларым белән бик күп вакытны Шәрек клубына мин җирдем, татар Шәрек клубына. Хәзер дә ул кешеләр белән аралашабыз, хәзер дә ул кешеләр белән дуслашып, гаиләләр белән дустана мөнәсәбәтләрдә торабыз. Менә бу миңа калса, бу инде менә көрәш дәрәҗәсенә куярлык минем тагын бер күрми калган ягымдыр дип уйлыйм. Азат безнең бит әле көрәш яңалыкларыннан тыш безнең илебездә дөнья чемпионаты бара, футбол буенча дөнья бәйгеләре. Аннан тыш әле инде яңалыклар бар. Әйдә хәзер без синең белән шушы яңалыкларга тоталбыз, аны Алиня Юнусова сөйләр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, аннан соң әңгәмәбезне дәвам иттербез. Танылган капкачы үткәргән Сабантуйда Урта Бирәзә авылында төп батыр булып Раил Нургалиев калды. Ул шулай ук Казанда каенлыкта үткән Сабантуйда да беренчелекне алды. Ә менә икенче бер көрәшче Фирдүс Зайнуллин Аккыш күле буенда үткән Сабантуйда батыр калды. Чалуда Илдар Хамитов, Ыкбуй авылларында Айнур Сыртаев, театраль Сабантуйда Илдар Әхмәдуллиннар батыр булып калдылар. Колумбиядан килгән видеоблогер Кевин Бермудес Казанда танылган Бразилия футболчысы Неймарга пародия төшергән. 30 меңнән лайк җыйган әлеге видеоны сезгә дә карарга тәкъдим итәбез. Ә менә икенче бер Испания футболчысы Жерар Пикеның Казан Арена стадионында төшкән видеосы инде бөтен дөньяны әйләнеп чыгарга җитеште. Equipo de ensueño que sueña con levantar su segunda Copa Mundial. Hoy necesita ganar, hoy ganó Portugal a primera hora frente a Marruecos en un gran partido. Marruecos podía hacer algo más importante, desgraciadamente no lo pudo hacer. Безнең тапшыруыбыз өчен иң кызыклы дип табылган яңалыклар менә шушылар иде. Сезнең белән Алина Юнусова булды. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Азат шунда сөенеп, горурланып әйтә алам. Азат Әнәс улы Нурмухамматов безнең Манзара музыкаль премиясының, спорт премиясының баш хөкемдары дип. Сөендерде шуннан да рәхмәт сиңа шулай ярдәм күрсәткәнең өчен, шушы зур чараны оештырырга теләктәшлек һәм хөкемдарлар белән эшләгәнең өчен, егетләр белән эшләгәнең өчен. Менә шушы чарага мөнәсәбәтеңне
Әйтеп узды, Азат. Бу чара миңа калса бик искиткеч дәрәҗәдә безнең көрәшне алга этәр дип уйлыйм. Көрәшне дөньяга, тамашачыга бүтән форматта тәкъдим итү. Шулай бит. Менә бар бит вакыт, мәсәлән, китаплар безнең гел ниндидер башта кул язмалар булган. Аннан соң инде китап итеп чыгарганнар. Хәзер электронный китаплар, аудио китаплар бар, интернет информация алу торган чаралар күп. Шулай бит. Бу көрәшне дә яңа форматта, яңа итеп төреп тамашачыга тапшыру дип уйлыйм. Шул ук вакытта моның инде искиткеч бер безнең өчен якын ягы ул безнең җырлар белән аралаштырып барылды. Шунлыктан инде тамашачы, килгән тамашачы үзенең күңеленә якын ике бер нал алды. Беренчедән ул безнең җырларыбыз аша, җырларны матур итеп тыңлап, икенчедән монда җыелган иң көчле көрәшчеләрнең көрәшен күзәтә алды. Әлбәттә иң көчле бит, шулай бит. Һәр районның батыры, бер нинди очраклы кеше юк. Миңа алдан ошады, менә сиңа оештыручы, төп оештыручы буларак рәхмәт. Монда нинди принцип бар иде? Батырлар булырга тиеш, район батырлары. Безнең район батырларына эләгеп бит алмаган бик көчле көрәшчеләр янда калды. Миңа калсалар, бу көрәшкә, манзарага эләгү өчен быел инде тырыштылар. Инде фамилияларын әйтеп китмим. Кайсы бер җегетләр манзара өчен генә килеп, сабан туйларына үтеп киткән егетләр бар. Бу бит әйбәт. Тамашачыга матур итеп шушыны тәкъдим итә алу, алга таба миңа калса әле манзара кайсы бер бүтән оешмаларга, кайсы бер бүтән функционерларга тагын да тырышыбрак эшләп, тагын да үзләренең эшчәнлеген яхшыртырга этәргеч бирер дип уйлыйм. Азат хөкемдарлык турында да менә сүз киткән икән инде, шуны сорап аласы килә. Менә хәзерге вакытта сабан туйларында да менә соңгы Эмиль Гарипов оештырган сабан туйда да анда менә сөлгеләрне ышкындырып көрәштеләр, бәйләмичә. Манзарада инде безнең үзебезнең принцип видео апелляциялар кулланмыйча анда хөкемдарларга туры ышаныч белдерү максатыннан көрәшләрне җыйдык. Үзара аңлашып бетми торган кайбер нечкәлекләр була башлады көрәштә кагыйдәләр буенча. Кайдадыр без бәйләп көрәшәбез, кайдадыр без ышкындырып көрәшәбез. Менә моны ничегрәк аңларга син үзең дә фән белән тормышыңны бәйләгән кеше буларак әйтеп китәләр шуны. Анда беренче чиракта безнең менә бар бит инде үзебезнең конституциябыз, ул безнең правила соревнований. Без шуннан чыкмаска тиеш. Правилда әлбәттә язылган, анда инде ара калдырылган бәйләп көрәшергә дә, бәйләмичә көрәшергә дә. Миңа калса ярыш алдыннан утырып, менә ярыш на берегу дип әйтәгәндә, сөйләшеп, менә бу булай, без дөрес итеп положениедә ул язылган булырга тиеш. Бүтән әйберләр сабан туй булса инде алдан сөйләшенгән булырга тиеш. Бүтән әйберләр ярыш алдына хәл итәргә тиеш. На ходу ярыш башлангач бернинди анда новшестволар уйлап табарга ярамый. Әлбәттә, мәсәлән, манзарада без алдык, бәйләп көрәшү дип. Шулай бит, анда безнең ничек булдылар манзарада? 2 минут бәйләмичә. Бәйләмичә башлаганнан. Бәйләмичә. Әлбәттә, безнең инде ата-бабаларыбыздан килгән, электән көрәшкән бәйләмичә көрәшү һәм инде 2 минут бәйләп. Бәйләмичә көрәшү ул безнең көрәшебезнең шулай ук бер уникаль ягы булып тора бит. Шулай бит. Ул бит инде күктән төшмәгән, ул безнеке булган. Әлбәттә, мин инде менә безнең Татарстанда ярышлар ничек уздырыла, 2 минут бәйләп, 2 минут бәйләмичә мин шулай яхшырак дип күрәм инде. Әлбәттә, инде теге җитәкчеләр бәлки икенче төрлерәк күрә торгандыр. Судьялар арасында аңлашылмаучанлыклар килеп чыгу, әгәр дә мондый этаплар ул бер. Икенчесе, әгәр дә судьяларның инде квалификациялары төрле булса. Ул әйберләрне без инде күбесенчә теге Россия күләм ярышларында күрәбез, шулай бит. Бу очракта без инде әлбәттә әйтеп китәргә тиеш, Татарстанның хөкемдарлары ул инде калган бүтән регион хөкемдарларына караганда алар өстәрәк, алдарак тора. Бәлки Татарстан судьяларын, хөкемдарларын ул ярышларга все-таки күбрәк кертергә кирәктер. Чөнки инде теге бер илдән бер вәкил дигән әйбер белән мин килешеп бетмим. Безнең бит инде Татарстан ул көрәшнең Мәккәсе, шулай бит. Шуңа күрә иң көчле тренерлар да, иң көчле көрәш функционерлары да, шулай ук журналистлар да, шулай ук хөкемдарлар да алар монда җыелган. Чөнки монда таләпләр катгыйрак. Монда безнең бик зур уровеньда Татарстан ярышлары шулай бит. Шуңа күрә миңа калса, әлбәттә, бүтән Россия ярышларында Татарстан судьялары күбрәк булырга тиеш.
ул булырга тиеш бүтәннәргә үзебезнең хөкемдарлыкның тәҗрибәсен дөрес итеп ташыр өчен. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без Азат Нурмөхәммәтов белән һәм гомумән бүгенгә саулашып торабыз. Исән-имин булыгыз. Сезгә бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен, тамашачылар. Көрәшне яратыгыз, көрәшне карагыз, көрәшкә килегез, шөгыльләнегез, битараф булмагыз. Монсы иң мөһиме. Сау булыгыз.